30 ел элек сит илдә, һугышта түгел, тыныс илдә хәбәрһез югалган якынды үле дип исәпләргә яраймы? Әле тере булһа 60 яше тулмаган булыр ине. Исламда был һорауга нинди караш? Кардәшләр, әгәр кеше югалган икән, уның хөкемен казый билдәләй. Казый, судья була. Ягъни мана мусулмандар яшәгән ердә ниндидер белемле кеше була бит инде. Фикъхты яхшы белгән һәм фәтва бирә алган. Ана шул кешегә баралар да тулыһынча югалган әдәмнең хәлен һөйләп бирәләр. Шул яшьтә ине, шундый авырулары бар ине, шул якка сыгып китте мәсәлән. Үлү я югалу сәбәбе ошы була ала дип тулыһынча һөйләйләр. Һәм ана шул казый кеше теге судьяны тәмсил иткән кеше карай да хәленә хөкем сыгара. Нисә елдан һуң ундай кешене үлгән дип исәпләргә була? Был турала төрле фикерләр бар. Кайсы бер галимдар әйткән, әгәр кеше шундый яшькә килеп итһә, тере булуы ихтимал, бик үк ихтимал түгел. Үлелер ул дип әгәр куйһалар, димәк, ул үле булып исәпләнә һәм катынына кияүгә сыгырга ярай. Ләкин ана шул карар сыккандан һуң катын 4 ай 10 көн барыбер гыйддәт тотырга тиеш. Кыска русса траур була инде. Мана шулай. Күп галимдар 4 ел дип билдәләгән. Әгәр кеше югалган икән, ана шул югалгандан һуң 4 ел көтәргә кирәк дигәннәр. Бындай хөкемгә лә дәлил бар. Гумар радиллаһу анһу, Осман һәм бернисә сахаба ана шул 4 ел дип исәпләгән. Гумар халифа, бөек сахаба заманда радиллаһу анһу, шундый фәтва булган. 4 елдан һуң кешене юк дип исәпләргә була тиелгәнде. Ләкин кардәшләр, шундый фәтвалар булһа, кемдер әйтә 1 елдан да кем булмаска тиеш. Уга карата сыгарылган хөкем һәм 4 елдан да артырга тиеш түгел дип әлеге вакытта ла фәтвалар сыккан ул югалган кешенең хөкеме буенча. Ләкин һәр бер кешенең хәлен айрым карарга кирәктер. Кем белә, бәлки мәсәлән, кемделер 4 ел ярымга төрмәгә утыртып куйгандардыр. Буны белер өчен әйттек бит инде, шул тугандарымы, катынымы казыйга барырга тиеш һәм был мәсьәләне казый карарга тиеш. Әгәр без тик кешеләрнең үзенә генә ошо хөкемне сыгарырга бирһәк, мәсәлән, берәй катын интернетта укыныла ди, 4 елдан һуң кияүгә сыгырга була. Кем белә, бәлки мана ошо югалган кешенең хәлен карагандан һуң ниндидер дәлил килеп сыгыр, яки ниндидер шаһиттар, свидетельләр әйтер, без беләбез, ул фәлән илдә төрмәгә ябылды. Һәм уны 4 ел ярымга утыртып куйдылар дип. Катын 4 ел үтте бит, мана мин кияүгә сыгам дип сыгып китһә, ул вакыт гаиләләр таркаласак, башланасак, шул баш-баштаклык инде. Кыскаһы, был мәсьәләне казый карарга тиеш. Кайдан гына фәтва һораһалар да кешеләр был мәсьәлә турында, уларга барыбер шулай дип әйтәсәктәр, белгән кешегә барыгыз, ул бөтә хәлде караһын, тикшерһен, нинди дәлилләр бар, нинди ишараттар бар, нинди шаһиттар һәм нинди мәгълүмат табып була, кыскаһы ошо югалган кеше турында. Шунан һуң гына хөкем сыгарыла. Үлгәнме ул, көтөргәме, көтмәскәме, катынына кияүгә сыгыргамы, уның калган малын мирас итеп бүлергәме, юкмы? Мана шулай кыскасы.